TMTV. Яңа елны каршылап искесен озатсак та әле һаман да эш көннәре режимына киреп бетә алмыйсыздыр. Ләкин борчылыр урын юк, барысы да үз вакыты белән булыр. Менә шул вакытка таянып бүгенге музыкаль бейеклек тапшыруын башлап җибәрик. Бүген якшәмбе кичке сәгать 6 димәк зәңгәр экраннар алдында сезне мин Ранил Нуриев сәламлыйм. Музыкаль бейеклек тапшыруын башлыйбыз. Киттек. Музыкаль бейеклекнең кагыйдәләренә таянып, бүген татар эстрадасының асыл егетләре Артур һәм Марат дуэты белән саубуллашабыз. Ләкин борчылыр урын юк. Яңа иҗат җимешләре белән алар янәдән безнең рәтләргә кайтыр дип өметләндек. Һәм алар башкаруында бер күрдә гашыйк булдым җырын соңгы тапкыр тыңлап узыйк. Бер күрдә сиңа гашыйк булдым. Гашыйк булып яшимен әле дә. Шундый наслы карашларың синең, наз булганга яшәүм ямьле дә. Яратам мин сине җаным, бары назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Яратам мин сине җаным, бары назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Татар җыры эстрада фестиваленнән соң күп тәнкыйть фикерләре ишеткән Лилия Хәйруллина ышандырма җыры белән хит парадыбызга кушылып китә. Күпме генә тәнкыйтьләсәләр дә әлеге җыр үз аудиториясын тапты. Экраннар алдында Лилия Хәйруллина. Orangıda şölen yukaşığa, dumanlarda uygarın şu anla. Kötmeyim deysen, bulanı birmeysen, ütkenlerge yürek koymayayım deysen. Söyün ütte diyep ışandırma, ışanasın benim berdekini. Kanatlarımı verip koyma, şuna sebep ver başımda. Give me
Işandırma söyüm, ışandırma söyüm, ışandırma söyüm. Kelme, ışanasın da, kelme, ışanasın da. Işandırma söyüm, ışandırma söyüm, ışandırma söyüm, ışandırma söyüm. Işandırma söyüm. Бүгінгі тапшыруыбызның темасы тәнқидке йогынты дип атала. Татар эстрадасы артистлары социаль шелтердә язылган комментарийларга алып килеме? Кем тарафыннан әйтелгән критиканы кабул итәләр, кемнекен юк? Әлеге сорауны Рөстәм һәм Ләйлә Галиевларга да ирештердек. Җырчыларның тәнкыйтькә катгый фикерләре юк. Кабул итә беләбез, анализлыйбыз, кирәк булса, үзгәрергә дә тырышабыз дип сөйләде алар. Галиевлар гаиләсе бүген 9-нчы баскычта. Isingdami jonim sening bilan Tavga qabat uchrashuvlar Shul maldan so'ng bizning g'oshiq jonlar G'umrlikka birga qavuşdilar Tutunib g'umr yo'lin o'tamiz biz g'umrga birga Mening g'oshiq ko'zlar sening ko'zda Sening ko'zlar mening ko'zlarda Qo'lga qo'l tutunib g'umr yo'lin o'tamiz biz g'umrga birga Mening g'oshiq ko'zlar sening ko'zda Sening ko'zlar mening ko'zlarda Yıllar uza biz sening bilan Şuluq ko'rkam şuluq g'oshiqlar To'g'ri bo'lgan bizning muhabbatiga Boshqa alam har şahidlar Qo'lga qo'l tutunib g'umr yo'lin o'tamiz biz g'umrga birga Mening g'oshiq ko'zlar sening ko'zda Sening ko'zlar mening ko'zlarda Qo'lga qo'l tutunib g'umr yo'lin o'tamiz biz g'umrga birga Mening g'oshiq ko'zlar sening ko'zda Sening ko'zlar mening ko'zlarda Muhabbatning jimishlari bo'lib Iminsa aziz bolalar Tirishqanda borsin Xudoy berar Imingina tursin dunyolar Qo'lga qo'l tutunib g'umr yo'lin o'tamiz biz g'umrga birga Mening g'oshiq ko'zlar sening ko'zda Sening ko'zlar mening ko'zlarda Qo'lga qo'l tutunib g'umr yo'lin o'tamiz biz g'umrga birga Mening
гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Музыкаль бейклекнең 8-нче орнында Мәскәү егетләре Айрат Сафин белән диджей Радик. Ике йөрәк дип җырлаучы егетләрнең әлеге темага карата фикерләре аерылды. Айрат Сафин критиканы кабул итеп, үз өстендә эшләргә тырышса, Радик исә критиканы авыр кичерә икән. Кәефем юк чакта тәнкыйтьләсәләр үпкәли дә алан дип кисәтте Радик. Дуслар, Радикны юкка үпкәләтмик, җырларын тыңлыйк. Игътибар экраннарга. Кадерле балам, бар анай, тәрәзәдән күзіңді алмайсың бит анайым. Бар берсәк тышка чык. Бар, яхшы балам, бар. Бүгін бізде кірлеп туй бара, матур үстәләр кырылган, дус туганнар жыйыла. Бір-біріне сірлі көзлері, нұрдай балқы езлері, көңілләрін жилікіні дірі, әші сөзлері. Өстеймәсін пары мәңгі бірге бұсынлар. Икі йөрәк, икі яр, икесе де ғашықлар, бәрдер биріп балдар киіп, қанатланып ұштылар. Икі йөрәк, икі яр, икесе де ғашықлар, бәрдер биріп балдар киіп, қанатланып ұштылар. Сөзімға барады. Сұққан едім бір чиберкі сізлерге. Мәхәббәтнең шәшәк атуы, йылдызларның балкуы, ике йөрәк парчалы, иртәнге таңнар атуы. Бір-біріне сірлі күзлері, нұрдай балқы yüzлері, көңілләріне жилкіндері, әші сүзлері. Өстеймәсін бар мәңгі бірге бұлсынлар. Икі йөрәк, икі яр, икесе де ғашықлар, бәрдер биріп балдар киіп, қанатланып ұштылар. Икі йөрәк, икі яр, икесе де ғашықлар, бәрдер биріп балдар киіп, қанатланып ұштылар. Дуслар, туганнар шын күңелдән котлыйлар. Тормышларында гел булсын ак юллар, шундый матурлар, икесе дә гашыклар. Күз тимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Iky yürek, iky yar, ikisi de g'ashıklar, berdar bir
Ләйсән Гимаева социаль шелтәрләрдә артистларга карата язылган уй-фикерләргә нейтраль карый, әмма директорына килгән хатларны һәм үзенә язылган комментарийларны күзәтеп бара һәм барысына да җавап кайтарга тырыша икән. Ләкин җырчыга тәнкыйть сүзләре әлегә язганнары юк. Бәлки минем инстаграмымны таба алмыйлардыр дип шаяртты Ләйсән Гимаева. Җиләкле алан, алында ялан, җиләк тәлгәшләре кебек үстегез балам. Җиләкле алан, тау итәгендә, тау-тау хәсрәтләрем сездик бар итәгемдә. Алан, алан, алан җиләкле, нигә өзә икән шулай бала йөрәкне? Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Җиләкле алан, җиләккә барам, җиләккә барам, яңгырга калам, яңгырга калам, яшенегә калам, яшенде яңгырлар кебек балам дип янам. Алан, алан, алан җиләкле, нигә өзә икән шулай бала йөрәкне? Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Менә белән әле безнең яңалыклар тәмамланмый. Бездән аерылмагыз, рекламадан соң очрашырбыз. Бала чаклару, җиләк чаклару, әти кулында, әни кулында, гомер кыскада, гомер озында, наклы булсыннар балалар тормыш юлында. Алан, алан, алан җиләкле, нигә өзә икән шулай бала йөрәкне? Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Тұрып баш жыры белән хит парадыбызны дәртләндереп торучы Илсия Бәдретдинова бүген 6-нчы урында, дуслар. Җырчы тормышка юмор аша карый һәм шуңа да үз тарафына булган критика, тәнкыйтьне шулай уздырып җибәрә. Исегездә булса, Илсия ханым беренче елларда сәхнәгә күтәрелгәч, аның образын күпләр яратмаган иде. Ә хәзер исә алар да минем рәтләргә кушылды дип аңлатты ул. Илсия фикеренчә, адекват критика яхшы әйбер.
Алсу һәм Азат Фазлыевларга критика сүзен еш булмаса да ишетергә туры килә. Күбрәк Инстаграмдагы постлар аркасында язалар дип белдерде җырчылар. Кемдер андагы рекламаны шатмый, кемгәдер машинада җырлаган музыка шамый. Ләкин иҗатларына кагылышлы зур тәнкыйтьләрне аларның әле ишеткәннәре юк. Алар безне алда көтә дип елмайды гаилә башлыгы Азат Фазлыев. Ә безне алда Фазлыевларның «Ишан синең яныңа» клибы көтә. Карыйбыз.
Илназ Бах критикага адекват карый, ләкин кай вакыт дус туганнарыннан ишеткән тәнкыйть сүзе аңа начар йогынты ясарга мөмкин икән. Җырчы бу хакта бик күп уйлана башлый һәм ул кешегә карата салкыная. Илназ Бахның сезгә карата суынуын теләмәсәгез, дәшми генә җырын тыңлыйк. Ул бүген 4нче урында. Рифат Зариповка иң еш әйтелә торган критика сүзе фигурасы белән бәйле. Җырчыга Ясин бик ябык, яник ашамыйсың соң син дип язалар икән. Дуслар, Рифат рәсми рәвештә музыкаль бөеклек хит парадында белдерә. Ул ашый, хатыны Диләрә дә яхшы пешерә. Аның организмы шундый булганга, ул гаепле түгел. Үземнеке бөтенләйгә җыры белән экраннарда Зифа буйлы Рифат Зарипов.
Бүген хит парадыбызның көмеш медаль иясе, ягъни икенче урынны яулаучы Рөстәм Закиров. Шанасызмы дуслар, юкмы, Рөстәм Закировка социаль челтәрләрдә бер дә тәнкыйть сүзләре язмыйлар. Чөнки ул әле генә бу платформаны өйрәнеп килә икән. Җырчы гомумән тәнкыйть сүзен кайсы да булса эштә профессионал булган кеше генә әйтергә тиеш дип саный икән. Шул очракта гына критиканы кабул итәргә кирәк дип белдерде Рөстәм әфәнде. Айдар Галимов. Бүгенге абсолют лидерыбыз нәкъ ул. Татар эстрадасының халык артисты сәхнәгә чыкканнан бирле бер тәнкыйть артыннан йөри. Биюе һәм кул булгап сөйләве, һәм әлбәттә инде кулын күкрәккә куеп рәхмәт дуслар, рәхмәт диюе. Бу хәтта Айдар әфәнденең пародияләренә дә кирип китте.
жилдей ғұмыр өтті күйебіз шуңа, уақытынан ерте жүрек сыр беріп қойма, яшибіз әлі тынмағына. Кейде күннер, кетті күннер, келеді кетті, яшидік кеше. Келсін күннер, кетсін күннер, берішме жүрек, жүрек еш деп яшырға керек. Келсін күннер, кетсін күннер, берішме жүрек, жүрек еш деп яшырға керек. Исе жиллер, жиллер исе, исе де исе, жилескен яққа исмедік ят исәбіне. Көкіректі жүрек тепкенде яшибіз әлі, ғұмырның бит ең матур мәлі. Келе күннер, кетті күннер, келеді кетті, яшидік кеше. Келсін күннер, кетсін күннер, берішме жүрек, жүрек еш деп яшырға керек. Байлық түгіл бай болу кісі, нелерің бар өзіңнен сын қалдырып кеттер. Жиллерге ұшымаслық болсын төккен күшлерің, қалсын жүрді матур ішлерің. Келе күннер, кетті күннер, келеді кетті, яшидік кеше. Келсін күннер, кетсін күннер, берішме жүрек, жүрек еш деп яшырға керек. Келсін күннер, кетсін күннер, берішме жүрек, жүрек еш деп яшырға керек. Келеді кетті, яшидік кеше. Келсін күннер, кетсін күннер, берішме жүрек, жүрек еш деп яшырға керек. Келе күннер, кетті күннер, келеді кетті, яшидік кеше. Келсін күннер, кетсін күннер, берішме жүрек, жүрек еш деп яшырға керек. Келсін күннер, кетсін күннер, берішме жүрек, жүрек еш деп яшырға керек. Тәнкыйтьләсәләр, елмайыгыз, критика ишетсәгез, шатланығыз, дуслар. Кемдер сезнең тормышыгыз белән кызыксына икән, бу яхшыга гына. Нәтиҗәләр чыгарылды, клиплар каралды, җырлар да тыңлап узылды. Әлеге матур нотада тапшыруыбызны тәмамласак та була дип саныйм. Мин Ранил Нуриев сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока.